Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Без инде түләдек, әмма банктан шалтыратулар туктамый. Татфондбанк клиентлары аңлаешсыз хәлдә калган. Җәмәгать транспортында күрмәүчеләрнең проблемаларын исәпкә алалармы? Сукырлар җәмгыятендә әлеге сорауга кагылышлы түгәрәк өстәл узды. Шәһәр тарихын өйрәнү музеенда самоварлар күргәзмәсе ачылды. Шәһәрдәшләргә нинди экспонатлар тәкъдим ителәр, Гүзәл Шихапова күреп кайтты. Татфондбанк клиентлары кредитларын ябып бетергәч тә бурычлылар исемлегенә эләккән. Алар кредит тарихы бозылуга һәм таныш булмаган номерлардан бурыч турында шалтыратуларга зарлана. Юкса клиентлар тиешле реквизитлар буенча ай сайын акчаны вакытында түләдек ди. Лилия Мөнирова кредитын май айында ук түләгән, акчасын исәп-хисап счетына 300 сумга арттырып та күчергән. Әмма шатлыгы озакка сузылмаган. Июнь айында банк хезмәткәрләре шалтырата башлаган. Ябып бетердем, даже артыгын да түләдем. Ләкин миңа һаман автоответчик белән шалтыраталар. Сезнең кредитка долгыгыз бар диләр. Бүген түләмәсәгез судка бирәбез диләр. Кайнар элемтә буенча телефоннан шалтыратам. Телефоннан беркем дә җавап бирми. Кертемнәрне иминиятләштерү агентлыгында бурыч турында мәгълүмат белер өчен Татфондбанкның кайнар элемтә телефонына шалтыратырга кушалар. Әмма клиентлар оператор белән элемтәгә кереп булмый ди. Бу очракта вакытлыча идарәченең электрон адресына яки почта аша хат язарга кирәк. Если вы погасили кредит полностью, то в этом случае вам необходимо направить заявление в свободной форме на имя конкурсного управляющего о том, чтобы вам предоставили справку о полном погашении кредита. Вам необходимо будет приложить последние 2-3 чека об оплате. Кредитны арттырып түләсәгез, гаризада гамәлдә булган исәп-хисап счетының реквизитларын күрсәтергә кирәк. Банк аны яңадан кайтарачак. Әгәр кредит түләнеп бетмәгән булса, акча күчерүне дәвам итәргә кирәк. Кредит алучыга акчаны кайсы банк аша күчерергә кирәклеген СМС белән хәбәр итәргә тиешләр. Әгәр дә сез шушы уведомление алмагансыз, әлбәттә минем тәкъдимем нотариуста депозит ачып, бу договорны үтәргә, ягъни ай сайын түләүен дәвам итәргә. Ни өчен бу кирәк? Аннары менә сезгә штраф, пенальти, неустойка саналмасын өчен. Юристлар чек һәм квитанцияларны саклап барырга киңәш итә. Дәгъва белдерә калсалар, бу исбатлау өчен кирәк булачак. Киңәш лицензиясыз калган башка банк клиентларына да кагыла. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Мәләкәсәр ягында яшәүчеләр гызга бер транспортта туры бара алачак. Раскольников урамында зур автобуслар булмый, электротехниклар тукталышындагы җәяүләр кичә үзгәрешсез кала. Бүген шәһәр Сукырлар җәмгыятендә җәмәгать транспорт эшчәнлегенә багышланган түгәрәк өстәл узды. Баксаң, бу сораулар барлык шәһәрдәшләребезгә дә кагыла икән. Тулы мәгълүмат хәбәрчебездән. Сукырлар җәмгыятенең актлар залында җавап тотучы хезмәткәрләр, транспорт, социаль яклау идарәләре, ЮХИДИ, прокуратура һәм башкалар. Алар барысы да сукырлар өчен уңай мөхит ясауга мөнәсәбәтле. Сейчас стоял на стойке, жду трамвай, у меня как социальный признак. Громкоговорители говорят с помехами и нечетко, и шепеляют. И вот когда стоишь, слушаешь, номер маршрута совершенно неразборчиво. Хорошо. Как-то вот можно это, чтобы четко они говорили, и погромче. Тукталышлар тиешенчә кычкырып әйтелми, мәгълүмат панельләре, мобиль һөҗүмталар эшләми. Өстәвенә шоферлар һәм кондукторлар тупас кылына. Бу шикаятьләрнең барысы да тикшереләчәк. Мәләкәс арыгына килгәндә, киләсе атнадан анда йөрүче 6нчы маршрут үзгәртелә. Ниһаять халык ГИЗ бистәсенә күчеп утырмыйча туры бара алачак. Әмма Раскольников урамына зур автобуслар җибәрелмәячәк. На данный момент улица Раскольникова очень узкая, не оборудована подъездными карманами к остановочным павильонам и прочего, в связи с чем пускать автобус большой вместимости при отсутствии пассажиропотока должного является небезопасным. 32-нче комплекстагы электротехниклар тукталышы куркынычсызлык йөзеннән үзгәрешсез калачак. Специально прокатился на трамвае. ЗСК, Нариманова. Все новые остановки, где трамвай прошел, сделано как положено, для людей. У нас 32-м, не знаю для кого сделано. Слепой, ладно, пройдет под ручку. А как женщина с ребенком с коляской? Как? Два пути. Надо перешагивать. Для безопасности... Подземка не годится. Почему? Подземный пешеходный переход как раз таки является мерой обеспечения безопасности.
пешеходного перехода через трамвайные пути не предусмотрено на данном участке. Соқырлар җәмгыяте әгъзалары уңайлылык өчен 30-нчы комплекс тукталышына домофон типындагы мәгълүмат җайламасы урнаштыруны сорадылар. Ул автобусын кайчан килеп җитүен хәбәр итәр иде. Рим Мәхмәтова, Кирилл Ерофеев, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Бу атнада республика авылларында һәм район үзәкләрендә сабан туйлар үтәчәк. Һәр төбәктә милли бәйрәмебезгә әзерлек гөрли. Ә менә бу сәгатьләрдә Саба районының Лесхоз поселогында театр коллективларының республика сабан туйы бара. Быел ул 10-нчы тапкыр оештырыла. Бәйрәмдә безнең Чаллы татар дәүләт драма театры коллективы да катнаша. Татар халкының гореф-гадәтләрен саклау максатыннан һәр театр нинди дә булса милли уен әзерләгән. Безнең артистлар исә көянтә белән су ташы уен оештыралар. Республиканың 12 дәүләт театры бар, алар инде менә шушы коллективлар очрашып, шул ук татар халкының сабан туе инде, шул ук көрәшләр, шул ук милли рухта үтә торган уеннар. Аның төп максаты шушы театр коллективларының берләшеп, ничектер иҗади бер аралашу инде. Яңгырларның еш булуы печән җыюны тоткарлы, шуңа күрә республиканың авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы белгечләре үләннең беренче катын синажга салырга, ә икенче катыннан печән әзерләргә тәкъдим итәләр. Тукай районы аграрийлары бу көнгә 7000 тоннадан артык синаж салганнар. Бер үк вакытта яфрак азык һәм печән әзерләүдә бара. 27 июньгә район буенча 70 тонна печән әзерләнгән. Кызганычка каршы, һава торышы әлеге эшләрне тулы көченә алып барырга мөмкинлек бирми. Чаллы шәһәр тарихы һәм туган якны өйрәнү музеенда самаварлар күргәзмәсе ачылды. Бирегә 100гә якын төрле чордан, төрле төбәкләрдә эшләнгән самаварлар куелган. Музей фонды халыктан җыелган экспонатлар хисабына тулланып тора. Күргәзмә нинди экспонатлар тәкъдим ителә, Гүзәл Шихапова күреп кайтты. Бу күмер белән ягыла торган самовар 19-нчы гасыр азагына карый. Аның эчендә мичкә бар. Су шуның хисабына җылына. Здесь были угли, или шишки, или лучины какие-то, а вокруг наливалась водичка. Это очень удобно и быстро закипала вода. Надо было не прозевать тот момент, когда вода только-только начинает шуметь. И в этот момент нужно заварить чай. Әгәр вакытында пешермәсәң, чәйдәге витаминнар файдалы үзлеген югалта. Самоварның өскөлешендә чәйне куяр өчен махсус урын бар. Бирдә чәйдә суынмый пешеп тора. Әле якты хатирәләр аркасында әле чыннан да шулай. Әмма самовардан эчсәң чәй тәмлерәк ди шәһәрдәшләр. Самовар безнең истәлекле бер инде, безнең әбиләрдән, бабалардан калган гореф-гадәтнең иң моторы дип уйлыйм инде мин, иң кадерлесе. Шуңа күрә менә истәлек булып әбиләрдән калган самовардан рәхәтләнеп чәй эчкәндә бик сөенеп, бик шатланып торабыз. Ул безгә шундый эше нишләптер безгә самовардан чәй тәмлерәк тә кебек. Ondan sonra çınarda sular da ikinci yumuşak gibi. Ondan sonra şeyini pişirirsen onda koyarsan bittiğinde samavur işle no yanı bitkeş. Üstüne koyarsan da şey şunday temne ittirip pişe. Күргәзмәдә тулы самоварлары Баташов заводыннан кайтарылган тамгалы самовар да бар. Ярминкә июль азагына кадәр дәвам итәчәк. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Хәзер рекламага кагылышлы мәгълүмат. Чаллыга янәдән Пигановлар умарталыгыннан ярминкә килде. Алар балны яңа уңышын алган, шәһәрдәшләрне дә тәмле бал белән сыйларга әзерләр. Шын балны таныш сатучылардан алсаң яхшы. Пигановлар Чаллыга беренче тапкыр гына килми. Алар Краснодар, Адыгея, Башкортстан өлкәләреннән 20 төрледән артык бал алып килгән. Сатып алучыларга аның тәмен урында ук татып карау мөмкинлеге тудырылган. Бу юлы умартачылар кәрәзле балда алып килгән. Ул файдалы үзлекләргә бай. Зур рәхмәт. Башкортка да, Ростовка да, барыгызга да зур рәхмәт. Пусть күбрәк булсын. Ниләр, пчеллар, ничәгәләр бал кортлары. Тәкъдим ителгән балның барлык төрләре дә файдалы. Ач карынга бер кашык бал капсаң, организмга көндәлек витаминнар нормасы эләгә. Юкә балын күбесе яратып ала. Каштанныкын экзотика яратучылар үз итә. Еще есть у нас такой мед диких пчел. Этот мед вообще занесен в Красную книгу. Это единственный мед, который не качается, а отжимается путем отжима. Там присутствует маточное, трутневое, пчелиное молочко. Такой сорт, как маточное молочко. С этого меда вообще надо начинать каждое утро. Для иммунитета незаменимая штука. Каштановый мед. Это очень мед долго не кристаллизуется. Камаз мәдәният йортында балны арзан бәягә сатып алырга мөмкин. 1 килограмм сортлы бал сатып алучыга 1 килограмм яңа гөлҗимеш балы бүләккә. Чәчәк балының 3 литры нибары 1000 сум. Умартачылар иртәнге 10-нан кичке 7-гә кадәр эшли. Ярминкә Чаллыда 2 июльгә кадәр дәвам итәчәк.
Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. С 22 по 30 июня состоится белорусская ярмарка. Одежда, обувь, продукты питания, отличное качество по отличным ценам. Ждем вас на площади УДК КамАЗ. Мы не играем в кошки-мышки. Авто-1 – это всерьез и надолго. Любая модель, комплектация и цвет. Выбирай надежный автоцентр. Авто-1. Долгожданное открытие продаж квартир в новом доме 64-2 от ООО ЖСК «Комфортное жилье». Кирпичный дом, чистовая отделка, огромная детская площадка. Ловит цены на старте. 490-500. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматологии «Улыбка». 39 23 23. Марат Юсупов, психотерапевт, специалист по лечению избыточного веса. Коррекция веса без изнурительных диет. Клиника неврологии с заботой о вас.